Сәлем дуслар! Biz yeniden sizning bilan Бұл солянка тапшыруын башлыйбыз. Алдағы минутларда нәни йылдызларыбыз белән август айына план төзербез. Кайда нәрсә эшләп йөргәннәрен белербез. Тапшыруын алып баручылары мин Исмия Гарипова, мин Найля Славина. Һәм мин Лилия Хайруллина булам. Без башлыйбыз. Сара, Сара, Сара розалар дип җырлап, Милина Хайруллина бүген хит-парадтан төшеп кала. Кабат сине көтеп калабыз. Һәр вакыттагыча безнең сезгә бик яхшы яңалыгыбыз бар. Бездә премьера. көчле алкышлар белән Мәдинә Расулованы каршы алабыз. Келген сайын сезне сагынып киләм, канатланып киләм кош кебек. Сезнең белән җырлап очрашулар күңелләрдә калыр төш кебек. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, зәңгәр кишләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Килгән сайын сезне сагынып киләм, рухландыра якты йөзегез. Җырым белән шатландыра алсам, алкыш белән җавап бирегез. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Келген сайын сезне сагынып киләм, яңа җырлар, яңа көй белем. Алып килем аны туган якын, кырларыннан урман күленнән. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, зәңгәр кишләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Әле сезне тагын сөендерәбез. Бездә тагын бер премьера. Нәкъ шулай. Хит парадыбызга Камилла Мухаммедшина да килеп кушыла.
Вакыт бара, укулар җитә. Ә менә Риана Халиуллина инде мәктәпкә әзерләнә башлаган. Елның соңгы аен рәхәт итеп үткәрә ул. Kullarını da talyan garmon eydeli bir tortalı. Kullarını da talyan garmon eydeli bir tortalı. Uyuna büsken jaralar giyken fiillerini sayratını. Uyuna büsken jaralar giyken fiillerini sayratını. Şeker arşalarına uyuna şahtanı sarmanlarına. Şeker arşalarına uyuna şahtanı sarmanlarına. Uyuna iske oğlu gülge kayıt alamay kalganlarına. Uyuna iske oğlu gülge kayıt alamay kalganlarına. Sandulaşlar kunap kayda. Sayırıy sarmanı bu yıllarında. Tirekte şu sarmanı bu yıllarında. Sina bulan yaşlık mekebeti. Ölep şeşek vata Uyuna garmon jana bazana salış sarılan günlerde. Uyuna garmon jana bazana salış sarılan günlerde. Şuşa mıngına ralı kayıta tuğan iskenderlerde. Şuşa mıngına ralı kayıta tuğan iskenderlerde. Uğram giylere gezirde kalıp taşınlap dıra. Uğram giylere gezirde kalıp taşınlap dıra. Tuğan yaklarga kayıta biz garmonlar tınlap dıra. Tuğan yaklarga kayıta biz garmonlar tınlap kına. Август ayında кавын белән карбыз бик тәмле була диләр. Азалия Зарипова аларны бик ярата бит. Шуңа күрә дуслар, кавын белән карбыз ашап өлгерегез.
Solyanka devam ite. Келесі йылдызыбызны каршы алабыз. Emine Ahmedjanova sizning ekranlarda. Selam selam kızlar izlemesiz. Nişikeleriniz. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dozu işlerim. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dozu işlerim. Siz dostlardan ayırılsam yalnız başımın işlerim. Siz dostlardan ayırılsam yalnız başımın işlerim. Alma bulsa şimdi bulasını dersen beşke bular. Alma bulsa şimdi bulasını dersen beşke bular. Dostuna bulsa şimdi bulsan senin için bular. Dostuna bulsa şimdi bulsan senin için bular. Kide kasları görağa. Kide kasları görağa. Siz dostlarına uşaktamın pişken beynek dağa. Siz dostlarına uşaktamın pişken beynek dağa. Şaldıra bakın şişmelerde dokti kale tuzlarım. Şaldıra bakın şişmelerde dokti kale tuzlarım. Şişmek kübük mıngılanıdırım şırlı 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 kale tuzlarım. Neyle? Esinde neydi planlar? Әйе, август айын ничек үткәрергә җыенасың? Хәзер мин гаиләм белән Идел буенда ял итәм. Су кыенам, кояшта кызынам. Аннары без кайтабыз һәм мәктәпкә җыенабыз. Без уйныйбыз урамда, якты кояш булганда. Сөенә безнең күңелләр шушы җиргә туганга. Шатланабыз, көләбез, шаян була беләбез. Туган як җыры йөрәктә яши икән диябез. Бала чакта, офыклар еракта, йөгереп җитеп кара, бу изи хыял алда. Бала чакта, офыклар еракта, йөгереп җитеп кара, бу изи хыял алда. Без яшибез дөньяда, бәхеттәмен тойганда. Күкләр биек җилләр чыгы туган җирне сөйгәндә. Елмаябыз күргәнгә, ялгырында карында. Ата-баба җил ияр бит туган ягын барында. Бала чакта, офыклар еракта, йөгереп җитеп кара, бу изи хыял алда. Бала чакта, офыклар еракта, йөгереп җитеп кара, бу изи хыял алда.
Таза өвчнең юбилейын көтә. Ул гына да түгел, әле август айында аның абыйсының да туган көне икән. Аннан соң отпускка китәләр. Планнар зурдан. Авылга кайтырга дип көтүп аламчы айын. Анда минем әбием, анда минем бабаем. Бөтен дөньяям яши йөгерелешеп билер. Ин файдалы сакалы бары авылда дилер. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Гөл кунда кадәшләр, гөл кунда кадәшләр. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Әбинең тәмишәе, бабаеның көлүе. Рәхәт итәче айын чәйен һәр көннәр. Әти әнидер берен апылны яратабыз. Шуңа каникул сайын без кунакка кайтабыз. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Гөл кунда кадәшләр, гөл кунда кадәшләр. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Гөл кунда кадәшләр, гөл кунда кадәшләр. Дәү-дәү-дәү-дәү-ни һәм дәү-дәү-дәү-дәү-тим. Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Уйнарга, уйнарга һәм уйнарга ди безнең нәни йолдызыбыз. Кем ул? Ой, Димә Хәбибуллина август айына шундый планнар төзеп куйган. Әле тагы мин теннис уйныйм һәм пикникка барам дип әйтте. Шәп! Йокыдан уянуга мин беләм нишләргә кирәк. Елмаям өйдәгеләргә хәерле көннәр теләп. Яратам мин, яратам шул матур теләк-теләргә. Онытты дип уйламагыз хәерле көн сезгә дә. Хәерле көн күршеләргә, дуслар, туганнарга да. Теләктән читтә калмасын, таныш булмаганнар да. Яратам мин, яратам шул матур теләк-теләргә. Онытты дип уйламагыз хәерле көн сезгә дә. Яратам мин, яратам шул матур теләк-теләргә. Онытты дип уйламагыз хәерле көн сезгә дә. Онытты дип уйламагыз хәерле көн сезгә дә. Хей! Ясмина, әйдә, син дә сөйлә. Август айында нәрсәләр эшлисең? Мин диңгездән кайттым. Хәзер Казанда ял итәм.
телефоннарга язып хәзер кайда дип уйлыйсыз? Кайда? Инглиз лагерендә икән ул. Ялда итә, инглиз телендә өйрәнә. Аннан соң мәктәпкә әзерлекләр башлана ди ул. Аслан, сиңа уңышлар телибез. Мише буе ямле, питрәш ягып, кашагында эреп югалам. Тигез сукмакларга басып йөрим, синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне эзәсең бит, сагынам сине, питрәш. Seni taşlap gitkən balaların Gitməskə dip geri qaytalar Tuylar gürli yaşar avullar Jirni yemləp dua sabıylar Üzülür əlli üzəgin Sağındıra ul bitreş Beytirsin əlli Bitreşdən yıraq Gitkeş Sağınam seni Sağınam seni Oh hey ho Sağınam seni Sağınam seni Синдә дустым кайтчы туган иргә Йөрмә әле читтә адашып Туган ягын кабул итәр сине Кочагына алып яратып Үзәкләрне үзәсен бит Sağınam seni bitreş Ah deyip bir aydıp uyam Senden yırakka gitgeş Üzeklerini üzme üzeklerini Sağınam seni bitreş Ah deyip bir aydıp uyam Gitgeş Ah deyip bir aydıp uyan Senden yırakka gitgeş Little Stars төркеме дә җырлый-җырлый ял итә. Башкаларга да шулай киңәш итә алар. Әйдәгез үзләрен җырлатабыз. La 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 la
soğuk Etiğini gel yandı Mene beden batıyla Koyaş şugatın ata Dünya matır dünya king Günde koyaş yılmaya Koyaş yılmaya Çekile şapasın Dünya matur Dünya king Günde koyaş yılmaya Koyaş yılmaya Çekile Şatlansın her bala Dünya matur Dünya king Günde koyaş Yalımaya Koyaş yılmaya Şekille Şatlansın her bala La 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 Aysel Mübarekşin'in klibin qaragaş, onun jeyni nihatlik rahat үткәргәнен күреп була. Матур табиғат, су буйы, ҡурай тауышы. Әйдәгез бергәләп, клебын ҡарыйбыз. Йәге каникул вакытында сыйныфташлар бик сагындыра. Җәмилә Касымова да шулай ди бит. Ларына багышлап җыр җырлый. Тыңлыйбыз. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım, düz
Урман эшләрендә урман керсәм чыгамам инде. Төрле агачта төрле кошлар сайрап түзалмам инде. Төрле агачта төрле кошлар сайрап түзалмам инде. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım bәгырьләрем. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım bәгырьләрем. Яшь гомерләр икән килми белегез кадерләрен. Яшь гомерләр икән килми белегез кадерләрен. Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылыгыз. Дус булыйк, барлык яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Хәзер кабатлыйбыз. Дуслар, барлык катнашучыларны искә алыйк әле. Аннан бу атна җиңүчесен игълан итәбез. Әйдә, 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 җырлыйк әле. Җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле. Яңгыратып зәңгәр кичләрне. Уена гармон җаныбызны салыш сарган көннәрдә. Уена гармон җаныбызны салыш сарган көннәрдә. Шушы моңна ралы кайта туган үскәннәрдә. Шушы моңна ралы кайта туган үскәннәрдә. Бер-безгә кирәк безгә юка түгел, юка түгелдән. Бер-безгә кирәк безгә юка түгел, юка түгелдән. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dostu işlerim. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım dostu işlerim. Siz dostlardan ayırılsam yalnız başıma ne işlerim? Siz dostlardan ayırılsam yalnız başıma ne işlerim? Balacakta, afıklar yerakta, yürürüm җитеп кара, bu изи хыял алда. Балачакта, афыклар еракта, йөгереп җитеп кара, bu изи хыял алда. Дәвени һәм дәвәти, гел кунда кадәшләр, гел кунда кадәшләр. Дәвени һәм дәвәти, ала тик безнең өчен иң кадерле кешеләр. Яратам шул мактаптеләргә. Анатта дип уйламагыз, хәерле көн сезгә дә. Тау астында салкын шишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем күбәләгем түгәрәк. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем күбәләгем түгәрәк. Асыл кышым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Üzülür әле үзәгең, сагындыра ул питрәш. Ах дип әйтерсең әле, питрәштән ерак киткәч. Сагынам сине, сагынам сине. Дөнья матур.
Kızlar, bilesizmi? Avgust ayında yıldızlar da atıla başlay bit. Әйе, хәзер хит-парадта Азалия Медарисова дигән йолдызыбыз татылачак. Тыңлыйбыз аны. Gül üstünde yalnız akış yüzer. Niye yalnız, niye barı yok? Arsızlarının güngeleri mağlı, barlılarının gün nazarı yok. Benim de var idi akış kayım, can dost kayım, aşar kanadım.
Менә шулай сизелмичә бер сәгатебез үтеп тә киткән. Сезнең белән саубуллашабыз. Төгәл бер атнадан соң күрешербез. Тапшыруыбызның алып баручылары Ясмина Гарипова. Нәйлә Славина һәм популяр җырчы, блогер Лилия апа Хәйруллина булдык. Пока-пока!